Исәнмесез, эфирда пәнҗешәмбе көнне яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Жылыту сезоны төгәлләнде генә, яңасына әзерлек башланды. Эшләр нинди стадияда бара? Төрле авыруларны таратмас өчен Чаллыда яшел зоналарны дератизацион эшкәртү төгәлләнеп килә. Жылыту сезоны төгәлләнде генә, яңасына әзерлек башланды. Чаллыда җылылык трассаларына капиталь ремонт ясала. Яңарту мөһим, елның салкын вакытында шәһәр халкы һәм кунаклар коммуналь авария килеп чыккан очракта салкын батареялар белән калмаска тиеш. Исегезгә төшерәм, быел 17 километр турбо үткәргеч төзекләндереләчәк. Эшнең ничек алып барылуы турында алдагы минутларда сөйләрбез. Турба үткәргечләрне эксплуатацияләүнең норматив срогы 20-25 ел тәшкил итә. Яңа турба 30 елдан артык хезмәт итәр дип планлаштырыла. Чөнки ул коррозиядан саклана торган итеп эшләнгән. Димәк, җылылыкны югалту да азрак булачак. 48-нче автозавод проспектында турба үткәргеч реконструкцияләнә. Ул чалларның күп өлешен җылылык белән тәэмин итә. Шул сәбәпле ул яңартылырга тиешле объектлар исемлегенә эләккәндә инде. Аларны билгеле бер критерийлар буенча сайлап алалар. Мәсәлән, эксплуатация срогы буенча. Количество повреждений на этом участке, количество объектов подключенных, ну и перспективы развития, допустим, в данном районе. Здесь у нас подключены социально значимые объекты: санаторий «Жемчужина», где проходят реабилитацию ветераны после СВО. Здесь у нас дом «Малютки» и госпиталь ветеранов также находится. Поэтому данный участок дождался, скажем так, своего обновления. Участокта төзелеш эшләре март айында башланган. Белгечләр турбаның торышын бәяли. Аларның сүзләренчә, ул канәгатьләрлек хәлдә булмаган. Япма плитәләрен дә яңартырга кирәк була. Аларны коррозия каплаган. Шуңа күрә бер өлеше җимерелгән. Төзүчеләр билгеләп үткәнчә, реконструкция вакытында башланган. Мы вскрываем теплотрассу, разрабатываем круг, далее демонтируем плиты перекрытия, демонтируем старую трубу и в обратном порядке начинаем выполнять эти же самые работы. То есть мы монтируем новую трубу, проводим полностью лабораторный анализ стыков и дальше снова закрываем эту трубу плитами. Шулай ук белгечләргә гидроизоляция һәм төзекләндерү эшләрен башкарырга кирәк булачак. Яңа асфальт һәм брусчатка түшәргә, территорияны яшелләндерергә кирәк. Чаллыда эшләр 19 объектта алып барыла. Бүгенге көндә 4 километрдан артык турба үткәргеч яңартылган, 13 километрдан артык реконструкция үткәрергә һәм 4,5 километр җылылык челтәренә капиталь ремонт ясарга кирәк. К сожалению, износ сети продолжает расти и на сегодня составляет 56,6%. В городе имеется 108 километров тепловых сетей, имеющих срок эксплуатации более 40 лет. То есть 108 километров, 1/7 тепловых сетей отработали уже более 40 лет. 10 елдан соң тузу дәрәҗәсе 70%-ка җитәргә мөмкин. Белгечләр бу хәл булмасын өчен бар көчләрен куялар. Ел саен җылылык челтәрләренең гомуми озынлыгыннан 2% яңартыла. Өстәмә рәвештә 1 километр чамасы турба үткәргечләрне яңартып була. Яңа ягулык сезонына әзерлек эшләре 15 сентябрьгә кадәр төгәлләнәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Бильданов. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Ихтибарсыз калмаслар, бүген Чаллыда яшел зоналарны дератизацион эшкәртү төгәлләнеп килә. Ул кимерүчеләрне юк итүгә юнәлдерелгән. Тышканнар куркыныч авыруларны тарата ала, моны булдырмас өчен белгечләр профилактик чаралар үткәрә. Белгечләр майданда эшләдә дератизацияне барты һава торышы уңай булганда гына үткәрергә мөмкин. Иң мөһиме яңгыр булмасын. Быел профилактика чаралары гадәттәгедән соңрак башланды. Бу һава торышы белән бәйле. Территорияны эшләргә соңрак чыктык. Быел тышканнарның ялары бик күп, тишекләре күп. Шунда агулар салып йөрибез. Дезинфекторлар сүзләренчә, бу агу кушлар, бөҗәкләр яки йорт хайваннары өчен куркыныч тудырмый. Җим ачык, шундук игътибарны җәлеп итә. Белгечләр аны йыртып ташламасыннар өчен барысын да күмеп куялар. Тышканнарның тишекләре күп инде. Баштан әкренгә казыйбыз. Аннан соң шу агуларны салабыз. Аннары аларны кышкыртлар тимәстән, этләр тимәстән томалап куябыз. Бу атнада ук дератизацион эшкәртү тулысынча төгәлләнер дип планлаштырыла.
Лилия Агатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. 27 майда мусульманнар төп бәйрәмнәрнең берсен Корбан бәйрәмен билгеләп үтәчәкләр. Бу вакытта якыннарың турында кайгыртырга, шәфкатьле булырга кирәк. Өстәлләр әзерләргә күршеләрне, дусларны һәм туганнарны кунакка чакырырга. Аларны Камчатка балыгы һәм Уылдыгы ярминкәсе күргәзмәсеннән ерак көнчыгыш затлы ризыклары белән сыйлагыз. Бу ризыкларны Green сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Құрбан бәйрәмендә ерак көнчыгыш затлы ризыклары бәйрәм өстәленә тәмле сыйлау, балык, ит ризыкларын бик яхшы тулыландырачак һәм менюны төрләндерәчәк. Камчатка Уылдыгы һәм балыгы ярминкә күргәзмәсендә һәркемнең күңеленә хуш килерлек киң ассортимент: тунец, майлы балык, палтус, Сулейман балыгы. Икра вообще во рту тает, жду прямо, когда привезут. Ну, я и красную, и палтус брала, масляную рыбу беру. Рыбу очень люблю. Пробовал, конечно, очень вкусная икра. Витаминов много, она очень вкусная у вас. Она же очень вкусная, она такая свеженькая. Икру беру. Это постоянно. И жду, когда они приедут. Вот приехали, значит, и я сразу бегу сюда. Взяла и малосольный, горячего копчения. И нарезочку сделаю. Камчатка балыгы һәм Уылдыгы күргәзмә ярминкәсендә бары тик табигый продукция гына тәкъдим ителгән. Ерак көнчыгыш затлы ризыкларның 35тән артык түре бар. Барысында туңдырып куярга була һәм бәйрәм алдыннан алырга мөмкин. Балык файдалы үзлекләрен тәмен һәм текстурасын саклаячак. Рыбка доставляется прямиком с Камчатки без глубокой заморозки, что позволяет сохранить все полезные свойства. А также рыба коптится на натуральных опилках, на ольхе, на вишне и на яблоне. Свеженькая, вкусная. Это у нас королевский лосось, свежесоленый. А также есть холодного копчения, горячего копчения. Бәйрәм өстәлен кызыл Уылдык бизәячәк, ул муллыкны һәм кунакларга хөрмәтне символлаштыра. Ерак көнчыгыш затлы ризыклары өчен Green сәүдә үзәгенә беренче катка килегез. Камчатка балыгы һәм Уылдыгы күргәзмә ярминкәсе 16 майга кадәр эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 11 по 16 мая. ТЦ Green. Центральный вход. Остановка Глобус. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.